Ай, жамағат мына сабан тойда шаян тойма тұрғына бара, гел қатын қыз жиылғансыз бейтіні көрәгеме, нү қой бір ирлерді еріп келген қатынларына. Ай, кері қайтмас деп қырыққаннардыр енді. Аны мына жамағат ирлер бұлайырақ сізге кеңеш берем. Қазір мына қатынларыңыздың басшыларына имарты компьютер деген нәрсе көйсәгіз, һәм сіздің турында нәрсе ойлағанын білсәгіз, 1 минут мұнда отырмайсыз, қайтып кетесіз. Чөнки бір генә хатында үз ирен яратып яшәмей. Һәр вакыт күршире шәбрәк булган. Әнә, күршире, күрдеңме? Күпме зарплата алып кайткан доллар белән. Әнә күрширене маркада җырый. О, күрширенекеме? Ә синеке хаштыруш. Менә шул хаштыруш хәленә калмас өчен мин гомән өйләнмәдем. Һәм хатынсыз да яшәмәдем. Мин белән без 8нче класстан гел бергә булдык. Башта енді яшырак шақта тігі жай күні су буйларында жүресің, еме қыш күні жылы мұншалар табасың. Оннан аның әтесі трактор астында қалды. Әнесін өгіз сүзіп отырды. Бір өзіне бір үй, мен әлі білінгіне яшайым, рахат бетімі. Күндіз үшті, кеш әміне янына барам да, 1-2 сағат боласың, 1-2 сағатта хаштыруш халына түшіп жетмелер кіші. Аннан әне жағына қайтасың. Шондай рахат тұрмыш, үйленмәгенде, үйленгенде еміз жан рахаты. Міне шушы сабан туы вақытында бір кәжә қалдым жан кесек кайларым. Нешік келіп шықты, 3 күн бойы яулық жиып жүріп, салып жүріп енді қадаттағыша әміне жанына мінмәдім мен. Һәм иртәгә сабан туы деген күнні, мәйтәм бүгін енді қазір жігітлер білем кибетке барып, мамадыш малайын алабыз да, 3 бұрынға бірні жібәрәбіз, һәм теге Қазанның Заря фабрикасының қатқан яблоко деген конфеті білән закусить иткәч, әміне янына менәм деп кибет қырында басып тұрам, бүтін кіші меңа сәйірсініп қарап кейде. Мәйтәм нәрсә бір хәл болған мәллә дим. Yok бұлай бүтін жерде ибәт сыман. Шуннан Ғариф келіп шықты менің класстас, яштәш инде. Нишләп тұрасың бүкән сымандай? Соң мәйтәм нишләп тұрам? Давай сізні күтіп тұрам, бір жарталықта мәйтәм, 3-ке бөләбіз дә енді. Менің әміне жарына мәнәсі бар, 3 күн мінген жоқ енді. Соң, сен ишітмәдің мен едей. Мәйтәм нәрсе болған, әміне ширләгән мәлі. Ширләгән. Әминең Қазаннан нигер алып қайтқан. Нешік мәйтәм нигер алып қайтқан, көрсәтірге міней. Көрсәтірге бүтін ауыл біләсің генә білмейсің. Күйеуге шығам деп әйтәді. Мен мана ишеткәч минем бүтін жердәге жыдырықларым йомарланды. Ол бит юаш кіші еме жуан айса, ишеккә сыймайды. Мен қызуын қызмайым еме юаш кіші, нүк қызсам нүк қызам инде. Мәйтәм нишегенде ол нигерға кеуге шығам деп әйтә. Әмені қоя бірінші мәхәббәтін. Қойым білем мен мінді сұрады Ғариф әйтә. Шунда арақышы қайғысы бітті. Мәйтәлі міне біз әміне янына иманын алам қазір. Иманын алам, нишегенде ол мені негір алыстырға мүмкін. Әлі ұрыс шуаш болса бір қайыры. Әлі қоян келген негірға мені бірінші мәхәббәтін алыстыра. Утырам қазір икісінде дем. Жоқ де, мен жоғары шыққамын, мен де Ғариф әйтті. Мәйтәм неге мінмейсің? Фатималар турынан ұзасы бар. Фатимадан бір қапшық фураж кірттем деп 2 шара қалып шыққанайым. Фураж кіртілмәген. Ол бит Ғариф біздің ауылның ең кереклі кішісі қатын қызларға. Чөнки аларның сыйырларына фураж керек. Шуннан мәйтәм ярар мен болғанда қурықма, мініп кеттік малай әминелерге бұл еріп мінә енді бұзаусыман қоя барсын, ахир бит дус, яштәш. Қадыр әминелерге мініп жеттік, әмине біздің еме мінгенні тәрезеден көргенме, бір уақыт қапқа ашылып кетті де әмине кәйім келіп шықты. Әй, güzellerinin güzeli! Әлі 3 күнілік күні башында 3 біртік шәші бар еме, шәшлерін қабартып жіберген, yüzлері алсуланған, ирінлері қысылып біткені қабарғаннар, матурланып қызарғаннар, міне біз ирлер хатын қызны жоғалта башлағаш қына аларының қадірін біләбіз екен. Мен шоны көрдім де мәйтәм, әміне кәй, сен мәйтәм нәрсе эшләдің? Ненді нигер алып қайттың? Ей, Жәмил де, менің есімім Жәмил. Міне Қазанға апаларға барған үйім, бауын ұрамына шықтық та, шунда ұшырады. Аның енді паспорты да жоқ екен, қадір Қазанның 1000 жыллығына бүтін нигерларыны қуалар екен Қазаннан дей.
Шуңа күрә ияртеп алып кайттым инде, бәлки ирдә булыр әле дим. Әйтәм, нинди ир, нинди нигер белән яшәмәкче буласың син, нинди телдә сөйләшмәкче буласың сез ул нигер белән. Соң тел белән дигәндә менә бүген төнне буе шундый матур сөйләшеп чыктык, бер-беребезнең телен белмәсәк тә ди бу. Мәйтәм, сөйләшәм хәзер мин сине, үтерәм мәйтәм, кая нигерың? Шуннан капка яңадан ачылды һәм капкадан 2 метр биеклектәме, метр ярым киңлектә кап-кара горилла килеп чыкты. Гарифның мискеннең авылда каравылчы Рәшиттән дә карарак кеше күргәне юк. Лап итеп җиргә утырды, дерелдәп утыра. Минем дә теге йомарланган йодрыклар йомышарды. Моның малай йодрыклар гөрзи кадәр сукса үтерә. Шуннан гомер буе нигерлар белән исәнләшеп йөргән кеше сыман, мин кулымны суздым да, «Әссәләму алейкум бажа» дим тегеңә. «Ва алейкум әссәләм» дип минем кулны китереп кысты бу. Бажа сүзен аңламый, минегә карый. Һәм әйтәм, бажаны күрше күлән тиз аңлатыр сиңа. Кем икәнен. Шуннан соң хәзер карап торабыз да, әйтәм, моңа сугып булмый, моны үтереп тә булмый. Шуннан минегә каранда, әйтәм, минекәй бу буласы булган инде. Бу нигерыңны әзрәк жуып алырга кирәк, артык кара бу. Шул кара дигәннән, Әминә белән әйтәм, булар мунчага кергәч, моның бит бүтән җире кап-карадыр. Әминә мескен аны күрер дә, куркып чыгып кашар инде мунчадан дип, Әминәмне жәлләп тә куйдым. Юк, дия мин әйтә, Мөхәммәд Вәлиулла, теге нигерның исеме Мөхәммәд Вәлиулла икән. Ислам кешесе, мөселман кешесе аракының исендә яратмый. Кичә аны Казаннан алып кайткач, ахиратым Сәрия белән бер яртыны куеп эчмәкчиек. Юк, якында китермәде, аракын ләктереп алып, кышыткан арасына чыгарып ыргытты ди. Әйтәм, ничек инде җан кисәгем? Татар авылында кияү булып төшә икән, аракыда эчә белмәсә ничекләр яшәсен ул? Кышкырып аштан үләсез бит арак эчә белмәсәгез. Хәзер бит татар авылында бүтән нәрсә аракыга көйләнгән. Ул бит пишарап кайтсаң да, утынап кайтсаң да, газ кертсәң да, бүтән нәрсәгә аракы юк. Мәйтәм, минем сезнең аштан үтерәсе килмәй. Әйдә Мөхәммәд Вәлиуллаңны аракы эчәргә өйрәтәбез. Бар, ахиратың Сәрия аракыдан өзелми дип, аны Сәриягә кертеп җибәрдек. Үзебез ишек алдына кирип, ялды баскычына зилешеп утырдык. Башта Мөхәммәд Вәлиулла утырды. Аннан 1 метр читтәрәк мин, һәм 3 метр читкә Гариф барып утырды. Ул мискин һаман куркадыр әле Мөхәммәд Вәлиулладан. Шуннан безнең Әминәбез Сәриядән 1 литрны алып кирип китереп куйды. Шуннан өйдән кыш табак белән ит белән бәрәңге алып чыга. Мәйтәм, син нәрсә шыкындың мәллә? Ит белән бәрәңге белән ашап ичкәч, башка китми ул. Карлыган алып чык. 1 стаканга 1 карлыган капсаң, мәйтәм, менә анда башка рәхәт була. Шуннан бу ит белән бәрәңгене алып кирип китте. Шуннан хәзер теге 1 стакан карлыган алып чыкты. Шуннан мин Әминәгә әйттем, мәйтәм, мөселман ирләре, мөселман эшләре турында сөйләшеп утырганда, аларның хатыннары кырыйларында утырга тиеш түгел. Бар ахиратың җанына дип аны Сәриягә чыгарып җибәрдек. Шуннан 100 грамм булыр аракыны салдым стаканга, Мөхәммәд Вәлиуллага китердем, эчми теге. Ноң ди. Мәйтәм, ничек инде эчмисең? Ноң, мәйтәм, син кофе ти дип сөйләшәм, мәйтәм, кофеңне тиеңне Африкага кайткач эчәрсең. Бездә, мәйтәм, хәзер татар авылында аракы ул милли ризыкка айланды. Әгәр дә арак эчә, белмисең икән, син монда бер көндә яши алмыйсың. Менә син туганларыңа җыймы, бәлешен пешершәк шәгеңә куй, гөбәдиягә куй. Шул туганларыңа 1 жарты куймасаң, туганларың дошман булып кайтып китәчәк. Yok, мәйтәм, ишәсең агайыны, давай бажай, давай ишәргә өйрәнәбез. Мәйтәм, бу хәзер аракы татар халкының милли ризыгы урысчалап җибәрде. Мәйтәм, национальный традиция, татарского народа стало, мәйтәм, хәзер аракы эчү. Шулай китереп терәгәч, тегеме салып куйды 100 граммны. Шуннан инде әйбәтләп кенә карлыган белән закусить итә, без бу 2 шешәне бушатып бетердек. Һәм инде кич җитеп киләдер. Мәчет манарасыннан элекке партком секретары хәзерге Мөнир Мулланың магнитофон тасмасына яздырган азан тавышы яңгырый башлагач, һәм дә түбән эштән көтү кайтып килгәндә, без 3 туган күбәләк гөлләргә куңганны җырлап шып киләдерик.
Шулай иттереп, бажа белән дуслаштык. Күбәләк гөлләргә кундырдык, ләкин менә күңелдәге күбәләк ишеп чыгып китте. Әминәнең мине нигерга алыштыруын мин берничә кичерә алмадым. Төне буе йоклый алмыйча яттым да, икенче көнне Әминәне, аның нигерын, исерек колхоз председателен һәм әнине калдырып, чумаданны алдым да Нижневартовскига нефт чыгарга чыгып киттем. Һәм 5 ел бер сүз хәбәр итмәдем, телефоннан шалтыратмадым, хат язмадым, акча эшләдем, име 10 калдым. Ләкин күңелдә һәр вакыт Әминә иде, мәктәп мине көтәдер, капка төбендә сагынадыр. Кайчан бит беренче мәхәббәтен онытмагандыр, теге аракыда шәбәш белмәгән Мөхәммәд Вәлия кайтып киткәндер ул Африкасына дип уйладым да 5 елдан соң нәкъ Сабан туе көнен туры китереп, үземнең 10 кем белән име тузан туздырып мәйдан уртасына кайтып кирсәм, бүтән мәйдан тулы кап-кара нигер балалары жүгереп йөри. Ва тешләп караган Мөхәммәд Вәлиулла. Ул арада минем Әминәм бала арбасы тартып килә. Җәмилкәем ди, киттең дә югалдың, инде сине үлгәнсең дип уйлаган идек ди. Менә 5 елга 6-шысын алып кайттык Мөхәммәд Вәлиулла белән ди. Арбага карасам, анда кап-кара нигер баласы ята. Тирә күршедәге яшь хатыннар да нигер балалар җитәкләп йөриләр. Күрше тирә хатыннарын да буш калдырмаган Мөхәммәд Вәлиулла. Шуннан минем башка бер ой килде. Җәмәгать мәйтәм, әгәр дә татар авылындагы татар ирләре һаманда шушылай ишеп йөрсәләр, озакламый татар авылында бер татарда калмый, барысы да нигер гайланып, кап-кара гайланып бетә икән дидем. Шуларны уйладым да, бүтәнесен ачуым килеп, үземнең 10 кемә киреп утырдым да, тузан туздырып, Нижневартовскида калган сап-сары чәчле марҗам Маша янына киттем дә бардым. Татарстанның атказанган артисты Шәмси Закир. Шәмси Закир.